Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Аллаһның рәхмәте белән менә корбан чалу гаит көннәре дә якынлаша инде. Һәм шуңа да берәр ни гыйбадәт вакыты якынлаша икән, безнең өстебездә бурыч булып тора, без шул гыйбадәткә кагылышлы гыйлемне алырга тиешбез. Безнең өстебездә ваҗиб булып тора гыйлем алырга, шушы бәйл, шушы гыйбадәт белән бәйле булган гыйлемне үзләштерүдә инде. Һәм менә инде безнең Зульхиджаның 10 көнендә инде без гаит көне була инде. Гаит намазы укыганнан соң без Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһка якынаю йөзеннән корбан чалырга тиешбез инде. Һәм без шуның әхкәмнәрен белергә тиешбез. Нинди хайваннардан чалына, ничә яшьле булырга тиеш, кайсы вакытта чалына, ничек чалына һәм бөтенесе менә шуларны без белергә тиешбез. Безнең өстебездә бурыч булып тора. Әгәр дә өйрәнмәсәк, кешегә карап кына инде суябыз икән, без гөнаһлы булабыз, чөнки без гыйлем алмадык. Шуңа күрә безнең бу өстебездәге бурычны төшерү йөзеннән без өйрәнергә тиешбез шушы корбанның әхкәмнәрен, хөкемнәрен инде. Иң беренче кайсы хайваннардан корбан чалына? Корбан чалына безнең дөядән, сыер яки үгездән һәм инде кәҗә сарыктан инде. Һәм шулай ук без белергә тиешбез дәлилен, ни өчен без корбан чалырга тиешбез инде. Моңа инде дәлилләр бик күп. Иң беренчесе инде Кәүсәр сүрәсенең икенче аяте, Фасалли ли раббика ванхар ди. Раббың ризалыгы өчен генә намаз укы, аннан соң корбан чал ди инде. Һәм галимнәр, муфәссирләр, тәфсир кылучы галимнәр әйтә, менә монда фасалли, иң беренче намаз уку килә. Бу гаит намазы дип әйтәләр инде. Шушы гаетне укыгач инде ванхар корбан чалды инде. Менә бу безнең дәлил булып тора, әмер булып тора безгә. Шушы башта гает намазын укыгач, аннары инде корбан чалырга инде. Һәм шулай ук безнең Бухари һәм Муслим җыентыгында килә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм дә корбан чалырга өйрәткән инде. Ни Бисмилләһи Аллаһу акбар дип инде үз гаиләсе исеменнән дип инде корбан чалган инде. Бу шулай ук безнең дәлил булып тора инде. Һәм шулай ук аның вакыты гаит намазы укылгач корбан чалуның вакыты керә инде. Без корбан чала алабыз, әмма дә ләкин гаит укылганчы инде чалына икән корбан, ул безнең гадәти бер хайван суйган кебек кенә була, корбаннан китми инде. Шуңа күрә гаит намазы укылгач кына безнең корбаныбыз чалынырга тиеш инде. Һәм ул тәшрик көннәре буенча дәвам итә инде. Ягъни тәшрик көне буенча без корбан чала алабыз инде. Ул Зулхиҗҗә аеның 11-е, 12-се, 13-е инде. Менә шул көнгә хәтлек без корбан чалабыз инде. Әмма ләкин иң хәерлесе инде, иң сөннәткә муафик булган ул 10 көнендә корбан чалу инде, Зулхиҗҗә аеның инде. Быел безнең ул 21 була инде, сишәмбе көнне, әйме, русча әйтсә, вторник була инде. Быел шулай туры килде. Безнең гаетебез, корбан чалуыбыз ул вторник көнне була инде. Менә вторник көнне, среда, четверг һәм пятница менә безгә рөхсәт ителә корбан чалырга инде. Гаетне укыгач инде. Һәм моңа дәлил булып тора Бухари җыентыгында килә торган хәдис: "Ман забаха кабла ас-сала фа иннама забахуху ли нафсихи" ди. Кем ди намазга хәтлек, ягъни гает намазына хәтлек инде корбан чалды икән, аның корбаны инде үзенә теге ашарга ит кенә булды ди инде. Ягъни корбаннан китмәде дип әйтә инде. Ва ман забаха бa'да ас-сала фақад тамма нусукихи ва асаба суннатул муслимин ди. Һәм инде кем намаздан соң, гает намазыннан соң чалды да инде, ул ди шушы корбанны дөрес итеп үтәде, тиеш булды һәм инде сөннәткә муафик булды ди инде. Шуңа күрә бу беренче безнең белергә тиешбез, гаит намазыннан соң чалынырга тиеш инде. Һәм галимнәр арасында инде хилаф бар. Менә бу корбан чалу ул безнең өстебездә ваҗиб, фарыз булып торамы, яки инде сөннәт булып торамы инде. Һәм инде бик зур хилаф инде галимнәр арасында. Күпчелек галим инде сунна муаккада ныгытылган сөннәт дип әйтәләр, русча әйтсәк, усиленный сунна инде, бик каты инде. Кайбер галимнәр инде ваҗиб булып тора инде, фарыз булып тора инде. Шуңа күрә ике якның да дәлилләре көчле. Шуңа күрә инде кешегә, мусульман кешесенә, Аллаһка иман китергән кешегә җиңел карарга ярамый бу гыйбадәткә. Әгәр дә мөмкинчелеге була икән инде корбан чалырга, ул чалырга тиеш, инде астында бурыч булып тора инде. Монда ничек белергә мөмкинчелекне, мәсәлән, кешенең акчасы бар икән инде, корбан чалгач та инде аның гаилә бюджетына диек инде зыян килми икән инде, гаиләсен тәэмин итәргә, ашарга, эчәргә кирәк яраклыгына акчасы кала икән, корбаннан тыш инде мондый кешегә инде фарыз булып тора корбан чалыр. Әмма дә ләкин инде аның менә шушы тотарга инде күпмедер акчасы калган икән инде һәм корбан чала икән инде, аңа зыян килә икән инде, аннары әҗәткә керергә туры килергә мөмкин. Гаиләсенә кирәк яракны ала алмый икән инде, ашарына, эчеренә дә, көн күрүдә, көн күрештә инде. Бу кешедән инде шушы бурычлык төшә инде. Чалмаса да була инде. Әмма ләкин инде корбан чалырга да акчасы бар. Корбан чалган соң да әле икенче зарплата хәтлек тә акчасы бар икән инде. Бу вакытта инде моңа бу кешегә, бу гаилә башлыгына фарыз булып тора инде корбан чалырга инде. Шуңа күрә тырышырга кирәк һәрбер мусульман кешесенә корбанны калдырмаска инде, мөмкинчелеге булганча инде чалырга инде. Һәрбер гыйбадәттә ике шарт булган кебек, корбанда да инде безнең ике шарт бар инде. Ул беренчесе ихласлык, Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Теге менә сарас, чаласы сарык бар әйдә, как раз ит тә кирәк монда дип, корбанда булыр дип, чалыйм әле дип ниятләгән ният дөрес түгел инде. Иң беренче ният булырга тиеш Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһның шушы әмерен үтәп, шушы корбанны чалам дип инде монда ит алу нияте белән дә нидер теге үзенә бер отыш алыйм әле дип чалу дөрес түгел инде. Бары тик Аллаһ ризалыгы өчен ихластан Аллаһның әмерен үтим дип әҗер савап була дип, шундый ният белән генә чалырга тиешбез инде. Һәм икенчесе инде сөннәткә муафик булырга тиеш инде. Пәйгамбәрбез өйрәткәнчә, кушканча чалынырга тиеш. Менә шушы мәҗбүри рәвештә ике шарт безнең үтәлергә тиеш. Бу бөтен гыйбадәттә дә инде. Бөтен намазда да, зәкәттә дә, уразада да, хаҗда да, бөтен гыйбадәткә шушы ике шарт була инде. Искә төшерер өчен генә әйттем. Иң беренче шарт шушы корбан чалуда хайваннарның яше тулу. Дөя булса 5 ел булырга тиеш. Дөянең яше 5 ел булса гына үтәлгән була инде. Һәм сыер яки үгез ул 2 ел, 2 яшь булырга тиеш инде. Сарык булса, ул таза булса, 6 ай рөхсәт ителә. Әмма ләкин кәҗә таза булса да инде ул бер яшьлек булырга тиеш. Ярты еллык кәҗәне чалырга ярамый инде. Иң беренче шарт менә шушы ни яше туры килү инде шарт булып тора корбанда инде. Иң хәерлесе тәртип буенча бара инде. Иң хәерле корбанга нәрсә китерү? Иң беренче дөя. Иң беренче урында тора безнең дөя, иң хәерле корбаннардан була. Икенчесе инде ул сыер. Сыер яки үгез инде иң хәерле корбаннан булып тора инде. Һәм өченчесе тәкә. Дүртенчесе инде аннары кәҗә инде. Менә бу иң хәерле тәртип буенча бара инде. Менә бу дөя, сыер, үгез булганда җиде кешегә берләшеп бер сыер яки бер үгез яки бер дөя чалырга ярый инде. Җиде гаиләгә инде. Шушы хайваннан ары җидегә бүләләр дә. Акчасын да инде, мәсәлән, җиде кеше инде бүлеп алалар, аннары итен җиде кешегә бүлеп, теге һәр кеше бүленгән кеше үз исеменнән өләшә. Җиде кешегә, җиде гаиләгә рөхсәт ителә. Әмма ләкин җиде кешенең дә нияте булырга тиеш корбан чалу. Ит алу, ит калдыру, итле булу дигән ният булырга тиеш түгел. Һәм бары тик бер ният, Аллаһ ризалыгы өчен корбан чалу инде. Сәдака өләшү, фәкыйрьләргә ярдәм итү инде. Әмма дә ләкин инде анда сарык, тәкә, кәҗәдә гаиләдән бер кеше генә чалырга тиеш инде. Инде монда уже берләшергә ярамый инде. Сыерда, дөядә берләшкән кебек җиде кеше берләшә дип әйттек бит. Берләшеп рөхсәт ителә, ләкин сарык, кәҗәдә инде һәр гаилә бер үзе генә чалырга тиеш инде. Шуннан соң икенче шарт булып тора, менә шушы корбаныбыз безнең сарыгыбыз, тәкәбез, сыерыбыз, үгезебез анда кимчелекләрдән пак булырга, арынган булырга тиеш. Иң беренче ул бер күзле булырга тиеш түгел. Ягъни менә ачык бер күзле сыер тәкә булырга тиеш түгел. Сау сәламәт ике күзле булырга тиеш. Шуннан соң икенчесе авырту булырга тиеш түгел. Ул төрле авыртулардан пак булырга тиеш, э, арынган булырга тиеш. Һәм өченчесе аксак булырга тиеш түгел. Һәм дүртенчесе карт булырга тиеш түгел. Артык карт теге шулай ярамый. Менә шушы яшьләрдән булса, 41 яшь яки яшь ярым инде иң яхшысы инде. Сыер анда 2, 2 ярым анда. Дөя 5 яки 5 ярым шулай ярый. Анда, мәсәлән, аннан артыграклары бик картлары инде э, бик рөхсәт ителми инде. Һәм инде моңа дәлил булып тора, шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде хәдисе Абу Дауд җыентыгында, Тирмизи җыентыгында килә инде. Э, ул Пәйгамбәрбез ни тыйды шушы дүрт төрлене инде. Шушы ни аксак, анда бер күзле инде, авырту һәм инде ни шушы карт булганнарын инде. Һәм инде э, ни э, менә шушы дүрт төрле сыйфаттан без э, алганда карарга тиешбез инде шушы дүрт төрле безнең кимчелек юк микән инде. Менә монда каты тырышлык куярга кирәк, шушы сарыкнымы, корбанны сатып алганда инде сатучыдан сорарга. Аксак түгелме ул, анда авырту түгелме, э, яше тулганмы дип, бөтенесен әйбәтләп, оялмыйча, курыкмыйча сорарга кирәк. Чөнки бу кабул булмаса, Аллаһ каршында инде иттән генә китәчәк инде. Безнең гыйбадәт үтәлмәгән була. Шуңа күрә моңа тырышлык куярга кирәк. Тырышырга кирәк һәм сатучыларга да нәсихәт ялганламыйча, яшермичә бөтен кимчелекләрен әйтергә кирәк инде. Чөнки менә шушы аксак булса, бер күзле булса, берәне авырту булса, мондый корбан бит корбаннан китми. Шуңа күрә моңа бик игътибарлы, әһәмият куярга кирәк, әһәмиятле булырга кирәк. Һәм менә шушы дүрт төрле сыйфат белән сыйфатлануны корбаннан китми сакланырга кирәк. Әмма ләкин бар безнең кайбер кимчелекләре була бит инде корбанда хайваннарда. Шуларны шулай белергә кирәк. Бу галимнәр әйтә макрух. Әмма дә ләкин инде корбанга чалына икән, корбаның дөрес, Аллаһ Тәгалә каршында кабул була. Әмма ләкин инде хәерлерәк, камилерәк, сәламәтлерәкне чалырга инде. Ул нинди сон? Беренчесе, мәсәлән, берәр колагы киселгән ди, яки берәр мөгезе сынган. Ни беренче төргә керә инде. Мондый менә сарыкмы, үгезме, анда кәҗәме шулай рөхсәт ителә, син корбаннан китә, әмма ләкин инде макрух булып тора. Русча әйтсәк, нежелательно инде. Сәламәтлерәкне инде таба алсаң, хәерлерәк, яхшырак инде. Әмма ләкин таба алмадың да инде, бүтән төрле сәбәпләр булды да, яки инде корбанга алып куйдың, ул сөзешеп, мәсәлән, берсен сындырган да, яки бер кадакка эләгеп колагын ертылган да инде. Менә шундый вакытта инде Яки шулай койрыксыз, мәсәлән. Койрыксыз нителгән инде берәр кая ялгыш яки кисеп алганнар, яки инде анда өзелгән ди. Берәр төрле сәбәпләр була бит инде хайваннарның инде. Шулай макрух булып тора инде. Әмма дә ләкин тумыштан инде, мәсәлән, койрыксыз булырга мөмкин, шулай бит? Яки анда мөгезсез кайбер тәкәләр анда бар. Кәҗәләр бар, мөгезсез нитә инде, хәтта колаксыз кайбер хайваннар да бар инде шулай. Бу макрух түгел, бу үзе шундый булгач, шундый сыйфатлы булгач, шулай ук берни макрухсыз камил хайваннан була инде. Монда макрухсыз чала алабыз инде. Әгәр дә үзе тумыштан шундый булып туган булса инде, мәсәлән, мөгезсез анда, койрыксыз, шулай рөхсәт ителә инде. Шулай ук макрух булып тора, колагында теге тишек булса инде. Мәсәлән, фермаларда бит инде санын белер өчен анда колагына киертәләр, тишек була инде. Бу шулай корбаннан китә, моны чалырга ярый. Но ләкин инде камилрәк теге тишексезне тапсаң хәерлерәк инде. Шулай ук э, пешкән тәкәләр инде рөхсәт ителә. Кайбер галимнәр әйтә, хәтта яхшырак дип пешкән тәкәне, чөнки аның ите тәмлерәк була дип әйтәләр инде. Пешкән яхшырак та дип инде. Шуңа күрә пешкән тәкәләр шулай рөхсәт ителә инде. Тешләре төшкән булса, мәсәлән, сынган булса, мәсәлән, шул хайванның тешләре шулай рөхсәт ителә, корбаннан китә инде. Шуннан соң өченче шарт булып тора инде, менә бу корбан хайваны инде шушы чалучының милкендә булырга тиеш инде. Һәм ул шариат хокуклары белән алынган үз милкендә булырга тиеш. Ягъни ничек аңларга моны? Урланмаган, талап алмаган, харам малга алмаган булырга тиеш. Менә шушы хәләл кәсеп итеп алынган акчага сатып алынган хайван булырга тиеш. Әгәр дә берәрсеннән төнлә кереп күршесенә урлап чыккан булса, яки анда берәрсеннән сугышып талап алган булса, яки инде, мәсәлән, берәр харам акча белән аракы сатып анда, яки процентка акча биреп алган, шундый харам мал белән кергән акчага корбан сатып ала икән, инде бу шулай ук дөрес түгел, корбаннан китми инде. Менә бу корбанга алынган хайван безнең хәләл, гөнаһсыз юл белән табылган пак акча мал булырга тиеш инде. Шундый төрле генә акчага, шундый төрле малга гына сатып алырга ярый корбанны инде. Һәм инде мусульман кешесе, корбан чалучы кеше бөтен көчен куерга тиеш иң хәерле, иң камил, иң сәламәт булган шушы корбан хайванын алырга инде. Бөтен нәрсә нечкәлеген белеп бетереп тырышырга, сатучыдан сорарга, яше тулдымы, авырту түгелме, берни теге тешләре бармы, мөгезләре сынмаганмы, бөтен нәрсә иң хәерлесен тырышырга тиеш, бөтен көчен куярга тиеш, сау сәламәт булган хайван алырга инде. Чөнки Алла субхана ва тааля шундый камил, сәламәт булганны ярата инде. Шулай ук корбанның итләрен, тиреләрен, бүтән әгъзаларын сатырга ярамый. Бары тик сәдака итеп без моны өләшергә генә, бирергә генә тиешбез инде. Һәм кайбер галимнәр инде рөхсәт итә, әгәр дә тиресен бит инде аны нишләтәбез инде, бөтен кеше бит инде тиресен нитәлми, тиресен сатып инде шушы шул тире саткан акчаны сәдака бирсә, рөхсәт итәләр инде кайбер галимнәр инде. Аңа күрә, әгәр дә тиресен инде сата алабыз инде, сатып, менә шушы акчасын да без сәдака итеп бирергә тиешбез инде. Шулай ук чалынган ит, ул безнең инде өчкә бүленә инде. Беренчесе инде үз гаиләңә кала инде, шушы гает көнендә пешереп, шушы корбан итеннән инде аш пешереп, монда плов пешереп, боткама, ниндидер тәмле ризык пешереп, ашар өчен бер өлеше үзеңә кала. Икенче өлеше ул фәкыйрь мескеннәргә, мохтаҗларга өләшелә. Шушы бәйрәм көнендә дә авыз итсеннәр, ашасыннар өчен. Һәм өченчесе инде күршеләреңә анда, якын тирәдәге туганнарыңа бирелә инде. Бөтенесе дә сәдака итеп бирелергә тиеш инде. Һәм шулай ук менә шушы әгәр дә иң хәерлесе инде, әгәр дә корбан чалучы үзе чалса. Чөнки сөннәттә Пәйгамбәр саллаллаһу үзе өчен, үз гаиләсе өчен үзе чала торган булган инде. Һәм галимнәр әйтә, иң хәерле ди корбанны чалучы үзенә чалса инде, менә шушы Пәйгамбәр сөннәтенә ияреп. Әмма дә ләкин инде кайбер кеше жәлли, чала алмый, чала белми инде. Бу вакытта берәр кешене яллый инде. Бу вакытта менә шушы чалып бирүчегә без үзебездән акча бирергә рөхсәт ителә инде. Шушы хезмәте өчен инде. Әмма дә ләкин шушы чалынган, ул чалган корбаннан итен бирү рөхсәт ителми. Менә моны белергә кирәк. Менә эшләдең, суеп бирдең, рәхмәт сиңа дип, менә бер өлешен чалып, мә, монысы сиңа бездән, шушы корбаннан сиңа бүләк дип бирергә ярамый. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тыйды, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шушы чалучыга ди, без ди тиресен дә ди, аның бүтән әгъзаларын да, итен дә ди, бирмибез ди. Менә шушы ит чалу, корбан чалучыга бер нәрсә дә бирелми ди. Әмма дә ләкин нахну нуътихум мин индана ди. Үзебездән берәр нәрсә бирәбез ди. Менә акча анда үзебездән корбаннан тыш инде. Мәсәлән, сөйләшәсең, шуның хәтлек сумма яки инде чалып бирә, үзеңнән бүтән төрле бер акча, бүтән төрле мал бирәсең инде. Һәм икенче риваятьтә килә, «Ва ла юъти фи җәзаратиһа минһа шәйән» ди. Без ди шушы корбан чалып чыга ди, шушы чалынган корбаннан бер нәрсә дә бирмибез ди инде. Шуңа күрә монда Шуңа игътибар итәргә кирәк. Корбанның итендә бер нәрсәсендә, бер әгъзасында корбан шушы чалган кешегә бирмибез. Әмма ләкин хезмәте өчен үзебезнең кесәдән анда акча бирсәк, рөхсәт ителә. Һәм инде бирсәк хәерлерәк тә инде. Чөнки ул үз вакытын сарыф итә, сезгә булыша, шуңа күрә аның шул өчен эше өчен хезмәт хакы түләсәк, бирсәк була инде. Һәм шулай ук кайбер корбанның әдәпләре бар. Иң беренчесе ул яхшы итеп корбанны чалырга, ягъни корбанга газапламыйча, аңа зыян китермичә, тиз генә ышкып алырга. Тиз генә җаны чыгып китеп, ул тилмереп газапланып ятмасын өчен. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, "Инналлаһ катабал ихсана аля кулли шәйин" диде. Аллаһ Тәгалә ди, әмер итте ди, һәрбер эшне ди, җиренә җиткереп, яхшы итеп эшләргә диде. Фәизә катәлтум фәхсину китләтә ди. Әгәр дә менә шушы корбан чалдыгыз икән, хайванны чалдыгыз икән, иң яхшы, иң камил рәвештә ди, иң хәерлесе белән ди, чалыгыз ди. Ягъни яхшы итеп чалыгыз ди. Ягъни нәрсә дигән сүз? Газапламыйча, ни, хайванга артык зыян салмыйча ди, чалырга куша Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм. Ва иза фахсину зибхатайни. Суйсагыз, яхшы итеп суегыз ди. Вал юхидда ахадукум шафратуху. Һәм ди, менә шушы пычагыгызны ди, әйбәтләп кайрагыз ди. Вал юрих забихатуху. Тизрәк җаны чыгып китсен өчен ди. Шуңа күрә иң беренче әдәп бу безгә безнең булырга тиеш, бик үткен пычак булырга тиеш. Һәм ни суер алдыннан пычагыгызны бик яхшы үткенләргә тиешбез. Хайван газапланмасын өчен. Ышкыга ук газапланмыйча тиз генә җаны чыгып китсен өчен инде. Һәм пычакны кайраганда шулай әдәп булып тора, кайган, калган хайваннарга күрсәтергә ярамый. Чөнки хайван курку керәчәк. Шулай хайванны куркытырга ярамый. Бер-берсе янында күрсәтеп торып, шулай ук тыела. Сакланырга кирәк. Хайваннар каршында бер-берсендә чалырга. Әгәр дә менә бер җирдә бөтен хайван чалына икән, тырышырга кирәк аны берәр теге күренми торган җирдә инде чалынса инде корбаның дөрес, әмма ләкин хәерлерәк менә шушы бүтән хайваннарны күрмәсә инде. Һәм инде пычагны да кайрарга ярамый, хайванга күрсәтеп, инде аны куркытырга ярамый. Шулай ук ул белмәгәндә генә тиз генә ышкып суерга кирәк инде. Һәм шулай ук сөннәт булып тора инде кыйблага юнәлтү инде. Бу корбанның шарты түгел, әмма ләкин сөннәт булып тора инде хайванны чалганда кыйблага каратып сую. Бу сөннәт булып тора инде. Ничек Пәйгамбәр саллаллаху алейһи безнең Абу Дауд Ибн Маҗа җыентыгында килә торган хәдисендә әйтә: Инни ваҗаһту ваҗһи ди, ягъни мин ди юнәлдем ди шушы йөземне ди кыйбла тарафына ди инде. Һәм галимнәр әйттеләр, кыйблага кара суерга инде. Әмма ләкин кыйблага карамыйсыз суйсаң да, корбаның дөрес инде. Һәм инде тагын бер әдәбе ваҗиб булып тора, фарыз булып тора, мәҗбүри булып тора инде бисмилла әйтергә. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля Анам сүрәсенең 118 аятында әйтә: "Фәкулу мимма зукира исмуллаһи алейхи" ди. Һәм ди Аллаһ зикер иткән Аллаһ исеме белән суелган хайваннарны гына ашагыз ди инде. Һәм әйтә, "Ва ла такулу мимма лам язкур исмуллаһи алейхи ва иннаху ләл-фиск" ди. Һәм ди Аллаһны зикер итмәгән итләрне ди ашамагыз ди. Ул ди бозыклык ди. Шуңа күрә хайванны чалганда мәҗбүри рәвештә Аллаһны зикер итәргә кирәк, ягъни бисмилла дип әйтергә инде. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху да шулай әйтте. Хайванның канын чыгарганда ди, ягъни чалганда инде Аллаһны зикер итәргә кирәк ди. Шундый итне генә ашарга ярый. Шуңа күрә менә бу нинди генә хайван чалмасак та, бу корбанда да, корбаннан тышта инде Аллаһны зикер итеп чалынган хайван хайваннар гына, аларның гына ите безгә хәләл була. Әгәр дә Аллаһ алем теләсә нинди кеше суйды икән, без белмәгән инде Аллаһны зикер итә беләме, юкмы, андый ит безгә хәләл булмый инде. Һәм шулай мустахаб булып тора инде, русча әйтсәк, желательно инде. Аллаһу акбар дип әйтергә инде. Бисмилла, Аллаһу акбар дип инде. Бисмиллаһ фарыз, ваҗиб булып тора име әйтергә. Әгәр дә әйтелмәсә инде анда итне ашарга ярамый. Һәм инде яхшырак, камилрәк сөннәткә муафыйк була. Аллаһу акбар дип әйтсәк инде. Бисмилла, Аллаһу акбар инде. Һәм шулай ук корбанда әйтергә кирәк инде. Аллаһумма, и Раббым бер Алла, әгәр дә беләбез икән, гарәпчә әйтәбез, белмибез икән инде, татарча да ярый. И Раббым бер Алла, шушы корбанным шушы гаиләдән инде, шушы гаиләбездән анда дип инде һәм бездән кабул ит инде дип чалабыз инде. Аллаһумма, мәсәлән, һәзиһи удхия ан фулан инде. Раббым бер Алла, шушы минем гаилә исеменнән ия кабул итсәң дисең дә, бисмилла Аллаһу акбар дип чаласың инде. Һәм хайван чалганда шушы хайванның дүрт әгъзасы мәҗбүри рәвештә киселергә тиеш. Беренчесе бугазы, икенчесе Үңәч диләр инде татарча, русча пищевод, кая ни теге ризыгы үтеп керә инде ашказанына. Ниме? Һәм инде өченче, дүртенче ике безнең кан тамыры бар. Русча әйтсәк, вена. Бу безнең бугаздан астарак була инде ике вена китә безнең бугаз кырыеннан. Менә шушы ике вена, ике кан тамыры Һәм шушы үңәч пищевод инде, һәм бугаз. Менә шушы дүрт була инде. Ике вена, бугаз, үңәч. Менә шушы мәҗбүри рәвештә киселергә тиеш инде. Хайванны чалганда инде. Һәм шулай ук инде хайванга әйттем инде, газапларга зыян китерергә ярамый. Мәсәлән, җаны чыгып беткәнче, мәсәлән, муенын сындырып алырга яки бүтән берәр әгъзасын сындырырга яки әле җаны чыгып бетмәгән селкенеп ята, аны инде эшкәртә башларга, шундый газаплау эшләре харам, тыела. Аллаһ Тәгалә тыя мондый гамәлләрне. Шуңа күрә сакланырга кирәк. Хайван үлеп беткәнче, җаны чыгып беткәнче, хайванны туный башларга анда яки муенын сындырып алырга яки анда аякларын кисеп алырга бу катгый тыела. Шуңа күрә башта төгәл белеп бетерергә кирәк. Җанын чыгарып бетергәнме, хайван үлеп бетергәнме, шул вакытта гына инде эшкәртергә тотынырга рөхсәт ителә инде. Менә шушы кайбер хөкемнәре булды, әдәпләре булды инде һәм Алла субхана ва тәгалә барыбызга да тәүфик бирсен иде инде менә шушы әдәпләрен, шушы сөннәтләрен үтәп, кабул корбаннар чалырга инде. Һәм инде тырышыйк, камил рәвештә сау-сәламәт булган корбаннар чалырга инде. Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итсен ие шушы олуг гыйбадәтне башкарып чыгарга инде ихластан гына булсын үзе ризалыгы өчен генә инде һәм инде шушы эшләгән изге гамәлләребезне әсәрләрен кыямәт көнендә ахирәт көнендә күрергә насыйп әйләсен ие. Субханакаллаһ бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.